ветераннары. Hayırlı gün kelgen konaklar, okuşçular, etiyen. Зур тантана, соңғы қыңғырау бәйрәме. 2022-2023 оқу yılın Ninagar Orta Mektebi'nin 87 okuşu tamamı aldığında tura. 9-шы сыйныфны тамамлаучы 15 оқушы, 11-шы сыйныфны тамамлаучы 9 оқушы арадаш аттестацияны уңышлы тапшырып, барлык фәннәрне дә уңай билгеләргә генә тамамладылар. 9-11 sınıf okuşlarının barısı da devlet imtihan imtihanlarına kırtıldı. Avarga bu sınavlarına uğuşu öterge yazsın. 2022-2023 оқу yılında мәктәп зур уңышларга иреште. Фән олимпиадалары, конференциялар, төрле юнәлештә үткәрелгән конкурсларда, спорт ярышларында югары күрсәткечләр бирдек. 2022-2023 оқу yılında соңгы коңгырау бәйрәмен ачык дип белдерәбез. Бәйрәм белән котлау өчен сөз мәктәп директоры Сөләйманов Айрат Габделмарат улына бирелә. Hayırlı gün, hürmetli veteran okutuşlarımız, atiyeler hem kadirli balalar. Rüksat ettiğiniz hemmegizde de bugün bit matur. Hemmemiz için de sağlıklı gün, sağlıklı günler beyleme. Şimdi bile özünçelikleri bilen daha bir yol ötüp gitti. Biz kapat bugün özümüzün balalarımızını Ulu Turmuş degen dalağa, şırığa jıyındı. Hürmetli 11. sınıf okuşları. Gelecekte sizni her birigizge sağlık selametlik. Indi soylagan imtihanlarınızı maturitet tapşırıp, o'zingiz tilegen hünörünü soylab, atiyenigizge, jamiyatibizge foydali kishi bo'lib, chin kishi bo'lib yashashingizni tilaymiz. Bek zo'r rahmat, malatsi. Maktab turmushida bek aktiv qatnashdingiz. Bek ko'p choralarini maktabning donini yoqlab olg'a sürdünüz. Gelecekte de şu erişken oңышларыгыз o'zingizga yo'ldosh bo'lsin. Ham endi do'st, tatu, sinfdosh, do'stlar bo'lib, gil birga otlarga nasib bo'lsin. Bayram bilan sizni hammangizni Söz Milli Hemşire Münasebetleri Palatası Reisi Fathedinov İlbir Mübarek oğluna birilir. Qadrli balalar, hurmatli ota-onalar, o'qituvchilar, ma'arif sistemasi xizmatkorlari ham veteranlar. Sizning barig'izda rayon soveti, rayon boshqarma komiteti Famuz ismidan o'sha
Көңілі да моңсуда болған байрам соңғы қоңырау белән құттықтаймын. Мына шул айтып, тагын бер уку елы тамамладык дип әйтергә кирәк инде. Безнең 2022-23 уку елларында районыбызда барлыгы 37 мәктәп эшләде. 3863 укучы укыяларда. 9-нчы сыйныфлар буенча инде районда 154 укучы һәм 11-нче сыйныфлардан 146 укучы чыгарылачак. Шулай инде бу уку елында безнең сәләтле укучыларыбыз олимпиадаларда 81 урын яулады. Бу бик зур күрсәткеч. Шулай ук татар теле һәм әдәбияты буенча халыкара олимпиадада да 2 җиңүчебез бар. Бу да бик югары күрсәткеч дип әйтик. Инде районыбызда 7-нче ел рәттән профессионаллар һөнәри осталык буенча чемпионат хәрәкәт үткәрелеп килә. Бу уку елында бәйгедә 32 компетенция буенча 480 укучы катнашты. Гомуми нәтиҗәләр буенча Карадуган һәм Балташ гимназияләре, Балташ, Нәгәр, Кенә, Сосна, Пашмара мәктәпләре укучылар яхшы нәтиҗә күрсәтте. Күргәнегезчә, ишеткәнегезчә инде бу исемлектә сезнең мәктәптәге бар. Бу бик яхшы нәтиҗә. Инде балаларга сезгә инде бу тормышта юллап калганча һәрберегезгә үз урыныгызны табуыгызны телим. Уңышлар сезгә, сау-саламат булыгыз. Сөз Нәгәр авыл җирлеге башлыгы Закиров Илһам Наил улына бирелә. Хәерле көн, килгән җитәкчеләр, укучылар, авылдашлар, ветеран укытучылар. Сезнең барыгызның да җирле үз идарә исеменнән, депутатлар исеменнән шушы матур бәйрәмегез белән котлап калабыз. Әйтеп үтелде, бу Ямансуда, Моңсуда кемнәргәдер инде икенче берәүләргә мәктәптән бушадыгыз дип күңелле чара дип әйтсәк тә була инде. Шуңа күрә менә бу 9-нчы, 11-нче класс укучыларына әйтеп китәсем килә инде. Сез менә шушы составта чыккач та шушылай бердән булып алга таба да шушындый составта калуыгызны теләр идем. Бер-берегезне белән элемтәдә торып, ярдәмегездән, булышлыгыгыздан ташламыйча яшәүгезне телим. Шулай ук инде менә мәктәпнең дәрәҗәсе бик югары, укыту сыйфаты бик югары дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә менә шушы мәктәпне бетереп чыккач та инде мәктәптә сезне укыткан укучыларыгызны йөзләренә кызыллык китермичә укырсыз дип ышанып калабыз инде. Укып бетереп инде кире авылларга, шул Камзавод, Чутай, Нәгәр авылларына кайтып, авылларның киләчәген булдырып, бергә яшәргә насыйп булсын инде. Барыгызга да тазалык, саулык, сәламәтлек, бәхетләр теләп калам. Илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын инде. Бәхетле булыгыз. Рәхмәт. Сөз Кызыл хөкүмәт хуҗалыгы рәисе Хәйруллин Фердинанд Нургаян улына бирелә. Хәерле көн, кадерле балалар, хөрмәтле укучылар, ветеран укучылар, инде килгән кунаклар. Белгәнегезчә, бүген менә көткән көн инде ул. Мин үзем дә шушы мәктәптә 10 ел укыдым. Каникулга чыгып китәбез дип, актык звонок дип. Инде менә кемгәдер актык звонок. Менә бу җегет кызларга мин теләр идем. Сорауларын әйбәт кенә биреп, үз теләгән профессияләрен алып, укыткан укытучылары гел күңелләрендә кала торган булсын, булгандыр да инде ул. Аларга гел рәхмәтле булсын. Үзегез кайда торсагыз да, кайда яшәсәгез дә, кайда инде профессия алсагыз да, сез артыгызга борылып карагыз. Без Нәгәр җирлеге, Нәгәр мәктәбен бетергән, Чутай, Нәгәр Камзавод җегетләре дип искә алырлык булсын. Сезгә уңышлар. Инде шушы балаларны 11 ел укыткан укытучыларга мин чын күңелдән рәхмәт әйтәмен. Бүген көндә дә минем укыткан укытучыларым бар монда. Нәгәр урта мәктәбенең 115-нче чыгарыш укучыларын чакырабыз. Гөлмәтдинов Салават Марат улы. Абдрахманов Алмаз Илһам улы. Шафигуллина Гөлшат Илсур кызы. Иманова Ляна Илдус кызы. Шәрәбутдинов Алмаз Фәргат улы. Айфетдинов Рамиз Зафит улы. Закирова Айзилә Айнур кызы. Асхадуллина Филзия
Gülşat kızı. Hayrulina Gülye Ramil kızı. Sabullaşır vakit jittimine dersligim, yazı defterim, partilarım, klas bölmelerim, okutuşum, sügen mektebim. Бүгінгідей көз алдына тұра шар құшта келген шақлары сумка тұтып дәріс оқырға дейіп бұрма сұқмақ бұйлап атауы. Yaktı izli okutuşa karşı aldı. İretti ol bilim sırların mekteplerde dostlar bilen birge bik düzitip gitti günlerim. Оқчым менім сүлмәс назым, яқты назым балашақларым, мен ғұмырген кәм білен бірге, көңілімде сізні сақлармын. Yaktı yazday matır bu beyramda, qabat sizni көрген şağımda, көңілімні sabay bala etken, hisler qabatlandı dağında. Тұрғышымның изгі соқмағында шот елмайып қаршы алдығыз, көңіліме қанат қойып яқты қияларыма ұлы елға азатып қойдығыз. Okutuşum, mene koşundamın, men min topkar sana buruşlu. Ulu turmuşçularımda mena, her şahsinin akıl buluşu. Bir to'ltirib ko'zga qarau bilan o'yimizni anglay oldingiz. Shunga ko'ra bizning ko'ngillarda unutulmaslik bo'lib qoldingiz. Soңғы тапқыр шыңай бұқындырау, соңғы тапқыр дәші дәріске. Оқытушым сенің алда бүгін, сынау тұтам соңғы дәрісте. Birinci okuduşunun nazlı tavuşun işitkeş, yağımlı yüzün körgeş, yüreğimde barlı korku hisleri yokka çıktı. Tezrek bu oturğuş yonga mektep dünyasına kirip şumasım kile başladı. Şuşu bir kuruduk öz etken, yakın etken, hem şın köngülden en yakın kişileri bizning birinci okuduşlarımız, Elizabeth bilen Flüda apaydıgız. Siz okuturga ağırsınmadığız, sobi köngülü bizge aşkıştığa bildigiz. Siz her vakit yağımlı, adil hem eskitkiş sabır ediniz. Siz kişilerge qarata merhametli hem şefkatli bulur gayretdiniz. Rahmet sizge birinci okuduşlarımız. 5. klasta bizni kabul etdi ashababız. Sizning darslaringizni o'z etdik biz boribız. Yordam etib har shaq yaxshi kengashlarni berdigiz. Borimizni yaratib, siz tegiz ko'rdigiz. Biz yo'llarga chiqdik qana, ko'ngilda yoqti tilak, eng durust eng motor yo'ldan so'ylashirga siz kerak. Alda kurashlarda bular yo'g'olib qolsak kinat, yig'ilganda tutunarga, kuch berirga siz kerak. Qadrli bolalar, kelgan qonaqlar, atiyenler, barg'izda eng birinchi shusha so'nggi qo'ng'iroq bayrami bilan tabrik etaman. Bolalar, sizga narsa tilayman. Bardik o'ngishlargina 2012-yilning 1-sentyabrida bolalar bo'ldingiz. Sizning bilan ishlash bek joyli, bek rohat. Butun nendigina ish boshqara boshlasak da, kvest bo'ldi endi u bizning. Sizdan
Алда әле бик зур имтиханнар бар. Тормыш юлынан дөрес сайларга кирәк, профессияны дөрес сайларга кирәк. Сезгә бары тик уңышлар гына. Алдагы юлыгыз киң, иркен булсын. Һәм иң беренчесе шушы юлның башында тора торган бердәм дәүләт имтиханнарын сезгә уңышлы итеп тапшырып чыгарга мин теләп калам иң беренчесе. Әти-әниләргә игелекле балалар булыгыз. Әти-әниләр белән күбегез монда утырасыз сез. Шушындый балалар үстергәнегез өчен. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Сезнең белән дә эшләү бик рәхәт булды. Менә бөтен мәктәп алдында әйтеп үтәсем килә шушыны. Тау калганын чыгарылышта әйтеп бетеребез инде улла бирсә. Сезгә хәерле юллар балалар. Кирип каласыз бала күңелемә. Татар телем, туган телем, иң яраткан үз телемдә Рәзинә апа яратып бирде белем. Дәресләрдә инша яздык, мактап туган телебез, мәктәп елы хатирәсе булсын безнең гөлебез. Кая барма рус теле кирәк. Без ул телне ныклап өйрәндек. Дәресләрдә рус телендә без күп мәкият шигырь сөйләдек. Рәхмәт сезгә бик зур. Альфинур Ләйсән апаларыбыз. Сапалар рәхмәт сезгә безнең өчен бик тә нык тырыштыгыз. Математик мәсьәләләр шишәргә булыштыгыз. Реакцияны үзләштергәндә, химияны үзләштергәндә реакцияны аңлыйбыз. Практик эштә ни булса да шартламыйча калмыйбыз. Табигать ул ана, без булмасак кемгә кала аны сакларга? Луиз апа, өйрәттегез шундый тап, безгә кала бары акларга. Тарих дәресләрендә Тәнзилә апа белән төрле илләр буйладык. Ерак гасырларга барып килдек, гаҗәпләндек, көлдек, уйладык. Күп нәрсәгә өйрәттегез безне, һәрчак яхшы киңәш бирдегез. Якты назлы карашыгыз белән күңелебезне аңлый белдегез. Тәнзилә апа, яратабыз сезне. Апа дип сагынып кайтырбыз. Сез өйрәткән тарих фәне аша гасырларның сирен ачарбыз. Рәйсә Харисовна, Гөлнара Габдулловна, карта аша сәяхәткә йөрдек, тауга мендек, биздек диңгезне, зур карапның капитаны сыман әйдәдегез сез алга безне. Альфинур апа супер безнең универсаль белемле, җәмгыять белеменең иң яхшы белгече. Ньютонга түгел, безнең башка төшкән булса иде бер күсәк. Җирнең бәлки тарту көчен аңлар идек шунда җиңелрәк. Тик шулай да физиканы яратабыз без үлеп, айратабы искә алырбыз сагынып, хөрмәт итеп. Кеше китә, эзе кала диләр. Сезнең эздә калды бу җирдә. Разый табы якты бер нур булып, сакланырсың безнең күңелдә. Әйттегез сез, әгәр китә калсаң, Париж, Лондон, Америкага. Кирәк булыр сиңа инглиз теле. Әйдә, тырыш инде укырга. Рәхмәт инде сезгә, Басир абый, Анна апа. Ипи тузлык телне беләбез. Чит илләргә чыгу насыйп булса, без һич шиксез ачтан үлмәбез. Кор бетүгә Фидель Илдус абый круг буенча йөгертә. Сыбызга тавышы белән китәбез чабып бергә. Йөрәк тибә, нидер шәнчи, утлар күренә күзгә. Тик шулай да туктамыйбыз, йөгерәбез максатка. Йөгермибез, очабыз. Дәрт бар чакта йөрәктә. Хезмәт дәресендә өйрәндек кагарга, суарга, бәйләргә. Бик тә нык тырышкан өчен Асопа, Ранил абый, зур рәхмәт сезгә. Рамил абый бездән патриотлар ясады, мылтык сүтеп җиртте, команда атлатты. Рәсем ясарганы түгел, өйрәтте ул кыен хәлләрне авырсынмый шишәргә. Рәхмәт сезгә киңәшегез өчен, ярдәм итәр яшәргә. Бәйрәмнәрне, чараларны оештырды Инҗи Ләйсән апалар. Моннан соң да гөрләп үтсен, шаулап торсын чаралар. Китапханәдә зарыгып, Гүзәл апа көтте. Кыра алмадык, ачуланма. Китер вакыт та җитте. Гүзәл апа, сез безгә һәрчак ярдәм иттегез. Физика кабинетында йөгереп кенә йөрдегез. Хөрмәтле ветеран укытучыларыбыз, яшьләр дә, хәтта өлкәннәр дә килә сезгә, килә киңәшкә. Булдыгыз сез гадел дус та, тугры иптәш тә, кырыслыкка заман өйрәтсә дә, иртәчел керсә дә чәчләргә. Сезнең эшләр җирдә зах яшәр. Сез тәрбия биргән яшьләрдә. Лютия апа, барыбызга бер генә белим ничек өлгерә. Үзе шундый сөйкемле, укытучы шикелле. Тәнәфестә бергәләп без ашханәгә керәбез. Ләйсән, Гөлсәрия, Зөлфия апа аш пешерә, моны барыбыз беләбез. Аш та тәмле, боткасы да. Барысы өчен рәхмәт. Тамак тыйгач дәресләрдә утыруы да рәхәт. Пешекче апалар белән бергә эшлефлесе апа да. Рәхмәтебезне җиткерәбез шән күңелдән аларга. Автобусын сөклеген, тавышыннан таныйсың. Автобуста көннәр буе чакрымнар саныйсың. Илшат абый, шын күңелдән телибез хәерле юл. Автобусын сөк булсын, үзең дә сәламәт бул.
Мәктәптә һөнәр ияләре күп. Повар, завхоз, техничка. Аларга рәхмәт җиткерәбез. Берсен дә онытмыйча. Фәрида апалар, Фердина, Айсылу, Раушания апалар, рәхмәт сезгә. Рәис абый мәктәпкә җиткеше кертми, саклап торды ул безне. Телефонга күзне йомды. Сагынырбыз инде сезне. Ихлас күңелдән рәхмәт әйтер өчен ничек кенә тагын сүзләрен бүген инде сезгә чәчәк бәйләменең бирәм сезгә иң гүзәлен. Birinchida gina bo'lsak da, shig'ir silib bilamiz, bo'lganlarni maqtaymiz biz, yovqonlardan kulamiz. Minganda bilakay bo'lgansiz, siz maktabga kelganda, qarag'iz o'zingizning zo'r o'sgansiz, 11-ga borib yetganda. Bizdan sizga tilakay, qo'shida bo'lsin. Sizni yaqin, shuni maktabiyalar ham birinchi sinf o'qishadi. Mena munda maktab bo'sag'asi, yo'l boshi bu olg'a kunlarga, bizga alamunda to'xtalarga, sizga endi yiroq ketarga. Olg'a dabada tarashib, yuqori bilamiz, professor, akademik, fan doktori bo'lamiz. Sizni olg'a yo'llar kutib, baxtlarga tilar yo'l ura yo'l turlanir ali, olg'a tashasunga qo'ng'iroq. Sabogus apalar, sabogus abayar. Sizdan otdan quvib yetamiz, teksag'iz bizga oq yo'llar. Turmush yo'li izgi bo'lsin, baxt getirsin sizga. Xayrli yo'l, baxt, shodlik tilaymiz o'zingizga.
kaldı. İzin kalsın jirde, kişkinemiz zorumu baribir. Tor bulsa da, yoma sokmak yasa, onu zoray dışı tabular. Nanilerge zor bulak, bizden İngilizce'deler dus yaşarız yaxşı okup tek kişilerine alırız, bizden şekillemine diyen okuşlar buluruz. Sürte yuvatırga söz kerek. Bıyık masışın koңы, kiysi masışın yürek. Söz kerek etiyeniler, bizge karşı söz kerek. Eti kare, ben bitmişim üstü. Fırçaklar yok, şef takırıksız. Muhabbetten okura kesekleri, şunlar da hiçbir gereksiz. Size sinmeyeni mektep tamam. Ders hazırlıyorlar yarakta. Kopma burçlular aşağı kilde bugün. Allah ile kaçak yılaptı. Eti kare, ben bitmişim üstü. Mektep yolu koymaz dilekti. Aşağıda esinin gençlerine sıra kızım yermem gerekti. Eti kora, ben bitmişim üstü. Kişinin uçraşı başıram. Esimine hemen elip kişi, üretesin var yaşıra. Eti kara, ben bitmişim üstü. Tıkmışsına büyük bir vuruşlu. Üstüm yüreğim aşağı ustırasın, benim her bir yoldaşım oluşlu. Ani, qara, men bitmişim üstü. Tez qabilam ham kesak qilам. Lekin ko'nglim hamon delib kecha zo'r bo'lirga qilam tuam. Eti, seni kızın şu üstü. Yaşları gayreksiz. Mektep tamam diye mutlaka Sihati, rahmetim siksiz. Yani, size hazır üstlük, bolar bir üstü akıldan. Әгілді, көңілсізге гүл таяна, рахмет әйер, зор сіз бет алтын болғана. Başına tuğluğa çift takır yağmurdan bana kayın ışığa Avşında işitemin sarışta yarışta Bana meşikte jiberin şartlıkta kıyılışta Avşında işitemin sarışta yarışta Dolanma şifte jiberim Şartlıkta kıyılışta Kılın fahat sayrıyım Sineder küresin Anlıyken balasışın Muhtasıva göresin Karşında işitemin Savaşta kıyınışta Dolanma şifte jiberim Şartlıkta kıyılışta Karşında işitemin Savaşta kıyılışta Dolanma şifte jiberim Şartlıkta kıyılışta
yaşalar Yorulmasına bu darılışta Sınırlasını yazılmışlar Savaşında işitelim Savaşta fiyenişte Balanla şikayetçilerim Şarkıda kıyırışta Savaşında işitelim Savaşta fiyenişte Balanla şikayetçilerim Şarkıda kıyırışta Balanla şikayetçilerim Şarkıda kıyırışta Şarkıda kıyırışta Шешек тотып, әле бүген генә килгән кебек сиңа мәктәбем. Иде менә сезгә барыгызга сау булыгыз дип әйтәмен. Матурлыкка өндәп, сау буллаша көмеш кыңгырау. 2022-2023 уку елында сыңа дәресләргә рәхим итегез.